Исәмісіз Дүшәмбе яңалыклары белән эфирда Татарстан хәбәрләренең кичке чыгарылышы. Алар белән мин Люциана Тфулина таныштырам. Бүген безнең программада. Бюллетеннәр соналды, нәтиҗәләр билгеле. Выборы прошли спокойно, организованно, в строгом соответствии с законом. Татарстанда узган сайлау саннарын Гөлнас Сейфетдинова өйрәнде. Юл кагыйдасын бузучыны видеога төшереп халык инспекторына җибәрүчеләргә акча түли башлыйлар. Менә бу кушымта ярдәмендә һәр кулланучы кагыйда бузучыларны тота ала. Татарстанда юлдагы тәртипсезлекне хәзер халык та туктата ала. Ничек? Бу хакта Лиана Бәхтиева. Бүгін Татарстанда Казан Digital Week форумы ачылды. Наша задача предоставление услуг в электронном виде без посещения организации и МФЦ. Күргәзмәдә нинди алдынгы эшләнмәләр тәкъдим ителә, тармакны бүген нинди мәсьәләләр борчый. Рүзәл Шарипов белеп кайтты. Шын хуҗа кем? Нигул яңгала бери бетеп икесен кара-карашы утыртып, хәзер сүләттерергә кирәк. Ширмешән районының Иске Кадый авылында дистә еллар исәптә тормаган биналар шәхси кулларга күчкән. Ни рәвешле? Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Бүген Татарстанда Дәүләт Советына сайлауга беренчел нәтиҗә ясадылар. Әли Иртүк Рөстәм Миннеханов тавыш бирүдә актив катнашканнары өчен халыкка рәхмәтен белдерде. Шулай бу эшне оештыру буенча зур көч куйган сайлау комиссияләре әгъзалары хезмәтен билгеләп үтте. Кичә бердәм тавыш бирү көнендә илнең дистәләгән төбәгендә сайлау узды. Алар белән чагыштырып карасак, участокларга килүчеләр саны буенча иң зур сан Татарстанда булып чыга. Рөстәм Миннеханов үз сәхифәсендә булай дип язган. Республикабыз киләчәктә дә нык үсеш юлында булсын. Дәүләт Советына сайланган яңа чакырылыш депутатлары халык мәнфәгатен яклап хезмәт итсен. Татарстанда участокларга 71,6% кеше килгән. Тавыш бирүнең беренче нәтиҗәсен үзәк сайлау комиссиясе рәисе игълан итте. Ни өчен бер мандатлы округларның берсендә сайлау узмаган? Кайсы партия беренче тапкыр катнашып мандатка ия була? Гөлнас Сейфетдинова репортажында. Хәерле кем, выборы прошли спокойно, организованно, в строгом соответствии с законом. Үзәк сайлау комиссиясе рәисе Андрей Кондратьев икенче тәүлеген йокламаган, әмма сайлауга нәтиҗә ясамыйча булмый. Бүген кәеф һава торышына туры килә торгандай, аннары нәтиҗәгә күчә. Республикада сайлау ачык, гадел һәм тыныч узган. Участокларга 2,96,938 кеше килә. Бу барлык сайлаучыларның 71,63%. 2019 елда депутатлыкка кандидатлар өчен 70% кеше тавыш биргән була. Всероссийская политическая партия «Единая Россия» 76,75%. Политическая партия Коммунистическая партия Российской Федерации 10,54%. Политическая партия ЛДПР, Либерально-демократическая партия России 4,41%. Политическая партия «Новые люди» 4,21%. Партия «Справедливая Россия. Патриоты за правду» 3,27%. Республикада партия исемлекләре буенча бердәм Россия үзе өчен рекордлы 76,75% тавыш җыйган. Икенче урында КПРФ, ЛДПР һәм Новые люди 4%-тан артыграк. Гадел Россия патриотлар дөрестлеге өчен фиркасында иң әз күрсәткеч. Жалоб от партии кандидатов на выборы депутатов Государственного совета не поступало. Партияләрдән депутатлыкка кандидатлардан шикаят булмады. Үзәк сайлау комиссиясына 27 мөрәҗәгать кабул иттек. Кайнар элемтәгә 700 тапкыр шалтыраттылар. Барысына да җавап бирдек. Сайлау барышына зыян китерердәй хокук бузу очраклары күзәтелмәде. Беренчел мәгълүмат буенча бердәм Россия партия исемлегеннән Дәүләт Советында 44 урын ала, КПРФ 6-ны. Бер мандатлы округларда да күпчелек бердәм Россия партиясе вәкилләре җиңә. Шулай ук яңа парламентта ЛДПР һәм Новые люди фиркаларыннан 2 вәкил, Гадел Россия патриотлар дөрестлеге өчен партиясеннан бер депутат, шулай ук үз-үзен тәкъдим итүче 2 кеше үтә. Впереди большая работа об организации фракций, формировании органов Государственного совета, комитетов. Мы будем предлагать подготовленных людей на эти должности, чтобы ни на минуту не останавливать эту поступь нашей экономики и еще больше усиливать внимание работе с людьми. Партия «Новые люди» на выборах в Госсовете в первый раз участвовала. Новые люди партиясы Дәүләт Советына сайлауда беренче тапкыр катнашты. Бер мандатлы 2 округта җиңеп парламентка үтә алдык. Без сайлаучыларга ышаныч өчен рәхмәтле.
прошли в Госсовет Республики. Шулай итеп Дәүләт Советының яңа составында 5 партия вәкиле була, 100-дән 99 депутат сайланган. Чистай районының 34-нче округында сайлау барып чыкмаган. В этом одномандатном округе ко дню голосования остался только один зарегистрированный кандидат в депутаты. Сайлау көненә бу округ буенча бер генә теркәлгән кандидат кала. Закон буенча тавыш бирү көнендә округтан депутатлыкка бер генә кандидат була икән, сайлау уздырыла алмый, ул 1 декабрьдә узачак. Башкалада сайлау тыныч уза, сайлаучыларның 54,5% тавыш биргән. Выборы прошли с буквы закона. Сайлау закон буенча үтте. Гадәттән тыш хәлләр булмады. Сайлау участокларында 200 тоннага якын азык-төлек сатыла. 211 мең кеше җәмәгать транспортында бушлай йөргән. Дәүләт Советының яңа составына тәҗрибәле, казанлыларга яхшы таныш җитәкчеләр керде. Яңа парламент өчен тавыш биргән һәркемгә чын күңелдән рәхмәт әйтәм. Иртәгә Татарстан Үзәк сайлау комиссиясының утырышы узачак. Анда сайлау нәтиҗәләрен раслыйлар. Дәүләт Советы депутатларының яңа составта беренче утырышы инде киләсе атнага булыр дип көтелә. Гөлназ Сайфетдинова, Алмаз Зияддинов, Яңа Гасыр каналы. Юл кагыйдасын бузучыны видеога төшереп халык инспекторына җибәрүчеләргә акча түли башлыйлар. Мондый карарны бүген Татарстан премьер-министры Алексей Песошин имзалады. Яңартылган кушымтаны Казан Digital Week форумында Рөстәм Миннехановка тәкъдим иттеләр. Кушымта 2014 елдан бирле эшли. Хәзер бераз үзгәрешләр бар. Алар турында Лиана Бәхтиева сөйләр. Казан Digital Week форумында Рөстәм Миннехановка яңартылган халык инспекторы мобиль кушымтасын тәкъдим иттеләр. Ул юллардагы фаҗигаләрне киметергә мөмкинлек бирәчәк диләр. Якын арада телефонга кушымта йөкли торган бөтен сервисларда барлыкка киләчәк. Менә бу кушымта ярдәмендә һәр кулланучы кагыйдә бузучыларны тота ала. Махсус кушымта ярдәмендә юлларда кагыйдә бузучыларны теләгән һәркем видеога төшерә ала. Ул 30 секундтан артмаска тиеш. Аны ЮХИДИ белгечләре күрәчәк. Видео язманың кемнән килгәне дә күренеп тора. Аның авторына 40 көн эчендә акча җибәрелә, ә юл хәрәкәте кагыйдасын бузучыга чара күреләчәк. Кнопкага басабыз. Далее безгә система адресны тикшерергә кушачак. Без далее кнопкасына басабыз. После этого без кирәк категорияны сайлый алабыз. Халык инспекторы дәүләт мәгълүмат системасы 2014 елда Татарстан юлларында иминлекне тәэмин итү максатыннан булдырылган иде. Бүген цифрлы үсеш министрлыгы вәкилләре түгәрәк өстәлдә яңартылган кушымтаның функцияләре асылы турында сөйләделәр. Постановление сотрудники ГИБДД выносят. ЮХИДИга ярдәм итәчәк кешеләр тәртип бузучыга билгеләнгән штраф суммасының 25% күләмендә акча алачак. Түләү күләме 230 сумнан алып 1440-ка кадәр җитә. Мондый алым юлларда тәртип булсын өчен кирәк. Халык инспекторы кушымтасына 21 төрле кагыйдә бузу буенча мәгълүмат юлларга булашуларның 7-се өчен акча түләнәчәк. Мәсәлән, машинадан чүп ташлаган, иминлек каешын эләктермәгән, каршы як юлга чыккан, стоп-линия алдында кагыйдә бузып туктаган автомобиль йөртүчене күрсәгез, моның турында хәбәр итеп акча алырга була. Кагыйдә бузучыларны ачыкларга хәзер халык та ярдәм итә алачак. Моның өчен машина йөртүчеләрне видеога төшерергә һәм гариза җибәрергә кирәк. ЮХИДИ хезмәткәрләре бу эшне үз контроленә алачак. Шул рәвешле юлларда тәртипсезлекләр кимер дип ышаналар. Лиана Бәхтиева, Альбина Минаева, Яңа Гасыр каналы. Бүген Татарстанда Казан Digital Week халыкара форумы башланды. Ул 3 көн барачак һәм башкалага 16 мең IT тармак белгечләрен җыярга тиеш. Ачылышында Татарстан рәисе Рөстәм Миннеханов белән бергә Төркия, Белоруссиядән килгән белгечләр катнашты. Безнең республика цифрлы технологияларны кулланышка кертү буенча илдә беренче урында. Хәзер күп функцияле үзәкләргә бармыйча гына документлар рәсмиләштерү юнәлешендә эшлиләр. Бу өлкәдә тагын нинди казанышлар бар? Алда безне цифрлы нинди проектлар көтә? Рүзәл Шәрипов репортажы. Казан Digital Week мәгълүмати технологиялар тармагындагы төп халыкара форум быел 5-нче тапкыр оештырыла. Бу вакыт эчендә ул Татарстанда уздырыла торган әһәмиятле вакыйгага әверелде, ди Рөстәм Миннеханов. В центре внимания всех деловых мероприятий будут внесены практические подходы по созданию цифровых сервисов, программного обеспечения, разработки и производства высокотехнологичной продукции. В условиях санкционных ограничений эти вопросы приобретают особое значение. Форумда 4000 квадрат метр мәйданны биләгән күргәзмә эшли. Монда 200-дән артык оешма 140 эшләнмә һәм технологияләрен тәкъдим итә. Алар белән беренчеләрдән булып Рөстәм Миннеханов таныша. Вот послушайте. Бу
Арди исемле робот. Оны Казанга Перимнән алып килгәннәр. Ул күп функцияле үзәкләрдә халыкка хезмәт күрсәтү өчен кулланыла. Сорауга җавап бирә, акча кабул итә. У него был скрытый микрофон, динамик. 2019 елда без МФЦларда тикшерү үткәреп карадык. Халык роботка охшатып ясалган җайламалардан күбрәк файдалана. Күпләр моны кыйммәт дияр, әмма күрсәтелгән хезмәт күләме аның бәясен тиз каплый. Хәләл продуктларны яңа технологияләр ярдәмендә җәелдерү алымнарын тәкъдим итәләр. Казан белгечләре шәригать кануны буенча әзерләнгән ризык, ислам финанслары, мәчетләр турында мәгълүматны бер сайтка туплый башлаган. Төрле мөселманнарга яраклы сервислар. Гомумән бөтен кешеләргә яраклы, ләкин хәләл призмасы ашка үткәрелә. Ул ягъни бездә тикшерү уза, аблай төрле эшмәкәр үзенең тәкъдимен анда ясый ала. Продукты буенча, сервис буенча, шулай анда безнең реализацияләштергән әйберләрдән ул мәсәлән бөтен мәчетләр анда чагыла, күрсәтелә тулы информация белән. Соңгы 5 елда Россиядә уйлап табылган IT продуктлар саны кискен арткан. Хәзер безнекеләр 22 000 төрле товар тәкъдим итә. Михаил Мишустин ул форумда катнашучыларга бүген видео элемтә аша мөрәҗәгать итте. Как подчеркнул президент в ходе выступления на Петербургта узатылган халыкара икътисад форумында Россия президенты шундый бурыч куйган иде. Икътисад һәм социаль тармакның төп юнәлешләре буенча 30 елга кадәр цифрлы платформалар булдырырга кирәк. Бу халыкка хезмәт күрсәтүне җиңеләйтә, эшмәкәрләр өчен яңа мөмкинлекләр ача, предприятиеләрнең җитештерү куәтен арттыра. Вывести на более высокий уровень работы предприятий. Татарстан яшәешкә цифрлы технологияләр кертү буенча илдә беренче урында тора. 10 000 ярым социаль объект югары тизлекле интернетка тоташтырылган. Соңгы 3 елда интернет 300 000 авыл йортына кертелә. Шулай ук бездә барлык дәүләт һәм муниципаль хезмәтләрдән электрон форматта файдаланырга була. Татарстан моңа илдә беренче булып ирешкән төбәк ди рәис. В результате срок получения услуг в среднем сокращен на 5 дней. Их оказание стало более комфортным для наших жителей. Эта работа продолжается. Сейчас наша задача предоставление услуг в электронном виде без посещения организации и МФЦ. Максимальное внедрение проактивных услуг и сервисов. Рөстәм Миңнеханов моңа илкүләм проектлар ярдәмендә ирешәбез диде. Хәзер яңасы тормышка ашырылырга тора. Ул мәгълүмат икътисады дип аталачак. Ясалма интеллект интернетта куркынычсызлык мәсьәләләрен көчәйтүне, оешмаларга ярдәм итүне күздә тота. В 3 раза вырос объем реализации решений. Соңгы елларда Татарстанлылар тәкъдим итә торган IT продуктлар саны 3 тапкырга артты. Дәүләтнең IT компанияләргә инвестиция җәлеп итү буенча сез 4 ел рәттән беренче урында торасыз. Димәк, әлеге оешмалар төбәк үсешенә өлеш кертә. Бу бик яхшы күренеш. Бүген Россиядә IT тармакта 900 000 кеше эшли. Хәзер аларны әзерләүгә игътибар итәргә кирәк дип белгечләр. Казан Digital Week тагын 2 көн дәвам итәчәк. 100дән артык чара планлаштырылган. IT бәйгеләр, фикер алышулар һәм инде тарихта беренче тапкыр иң яхшы фәнни мәкалә авторларын игълан итәчәкләр. Булар барысы да илнең фәнни технологик үсешен тәэмин итү өчен кирәк ди оештыручылар. Рүзәл Шарипов, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Татарстан рәисе Казан Digital Week форумы барышында Максут Шадаев белән аерым очрашып сөйләште. Алар IT өлкә өчен кадрлар әзерләү, авыл җирлегендә почта бүлекләрен заманчалаштыру, кечкенә торак пунктларны интернетка тоташтыру турында фикер алыша. Яшәү шартларын уңайлайту өчен сыйфатлы элемтә һәм почта хезмәте булу мөһим ди Рөстәм Миңнеханов. Шуңа күрә әлеге мәсьәләләр Россиянең дәүләт советында Татарстан рәисе җитәкчелек иткән комиссия тарафыннан да игътибар үзәгенә алына. Казан Digital Week форумына Төркиядән дәрәҗәле кунаклар килде. Рөстәм Миңнеханов бүген әлеге дәүләтнең сәүдә министры урынбасары Мәхмүд Гюрджан белән сәнәгать һәм технологиялар министры урынбасары Закария Чоштуны кабул итте. Без Төркия белән сәүдә, икътисади һәм инвестицион хезмәттәшлекне ныгытуга зур әһәмият бирәбез ди Татарстан рәисе. Узган ел ике арада товар әйләнеше 3 миллиард долларга җиткән. Безнең республика Төркия бизнесын тагын да җәелдерүгә йөз тота. Бу ел компанияләрне һәр яклап ярдәм итәргә әзербез дип билгеләп үтте Рөстәм Миңнеханов. Казакстанда бөтен дөнья күчмә халыклар уеннары башланды. Дала олимпиадасы дип аталучы ярыш бер атна тирәсе дәвам итәчәк. Ул беренче тапкыр 2014 елда Кыргызстанда үткән иде. Бу елы Астана шәһәренә 85 илдән 2000нан артык спортчы җыелган. Алар борынгыдан килгән спорт төрләрендә осталыкларын күрсәтәчәк. Ачылыш тантанасында Рөстәм Миңнеханов катнашты. Уеннарның асылы турында Илдар Сафиуллин.
Уйыннарның ачылыш тантанасында катнашу өчен Рөстәм Миннеханов Астанага махсус килде. Аны һава аланында Казакъстанның сәнәгать һәм төзелеш министры Канат Шарлапаев милли киемдәге яшьләр каршы алды. Татарстан рәисенә хөрмәт зур, урамдагы экранга Рөстәм Миннехановның исеме казакча һәм татарча язылган. Хуш килдегез, рәхим итегез. Менә ул тамаша. Язуларда аңлаешлы, көйләре дә безнекенә якын, милли киемнәре дә охшаш. Әнә бит күчмә халыклар уеннарының ачылыш тантанасында Татарстанның җыр һәм бию дәүләт ансамбле чыгышы белән башланып китте. Татарстан рәисенең монда килүен зур ихтирам белән игълан иттеләр. Татарстан Республикасының рәисе Рустам Миннеханов. Астана шәһәренең үзәк стадионына 30 меңнән артык кеше җыелган. Гимн яңгырый, Казакъстан һәм күчмә халыклар уеннары әләмен чыгаралар. Күчмә халыклар цивилизациясе бик борынгы, мондый яшәү рәвешен дөньяның төрле җирләрендә күрергә мөмкин. Безнең мәдәни мирасыбыз, рухи кыйммәтләребез уртак, ә иң мөһиме безне берләштерүче бер сыйфат ул күңел хөрлеге. Элекке заманнарда бер урыннан икенче урынга күчеп көн күргәннәр. Ачылыш тантанасында шул күренешләр тасвирлана. Монда төп әйберләр чатыр, маллар һәм зур кәрваннар. Рөстәм Миннеханов Казакъстан президенты Касым-Жомарт Токаев белән рәсми шартларда очрашып, аны бөтен дөнья күчмә халыклар уеннары башлану белән котлады. Татарстан рәисе ярышның рухи кыйммәте дә зур булуын әйтте. Монда осталыкларын күрсәтергә 90-га якын илдән Азия, Европа, Африка, Австралия, Төньяк һәм Көньяк Америкадан 2500 спортчы җыелган. Алар арасында Россия җыелма команд составында Татарстан вәкилләре дә бар. Казак спортчылары аларны җылы сәламләп Катюша җыры белән каршы алды. Ил җыелмасы составында Татарстанның 29 спортчысы Россия данын яклый. Алар алыш, аударыш, билбау көрәше кебек төрләрдә чыгыш ясый. Милли спортның матурлыгын татарча көрәш батырлары тәкъдим итәчәк. Салах Фрадик, Мусин Булат, Абрамов Алексей, Закиров Илнар, Калимуллин Динар, бөтенесе 7 көрәшче. Шушы 6 төрдә спортның менә шушы 6 көрәшендә дә катнашалар. Бүген бер шатлыклы хәбәр алынды инде. Атта көрәшү буенча дип әйтим, сугышу буенча, аударыш буенча безнең республикадан катнашучыбыз 3нче бронза медаль алды. Гомумән күчмә халыклар уеннарында 21 төрдә осталыкларын күрсәтәчәкләр. 95 комплект медаль уйнатыла. Ат чабышы, җәйдән ату, кошлар аулау, милли спорт түре, көрәш һәм күрсәтмә чыгышлар да була. Ярышлар 13 сентябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Илдар Сафиуллин, Гадел Миңдубаев, Яңа гасыр каналы. Бүген Рөстәм Миннеханов Азербайҗан президентының Җабраил, Гөбәдле һәм Зангилан районнарындагы махсус вәкиле Вахид Гаджиев белән очрашты. Республика рәисе кунакка Татарстанга килү өчен рәхмәт белдерде. Безнең өчен бу эшлекле элемтәләрне дәвам итү һәм Россия-Азербайҗан мөнәсәбәтләрен алга таба җәелдерү өчен мөһим диде. Татарстан рәисе июнь аенда эш сәфәре белән Азербайҗанга баргач, Җабраил, Гөбәдле һәм Зангилан районнарының алгарышын күреп тәэсирләнгәнен әйтте. Татарстанда инде икенче атна рәттән җәй хакимлек итә. Күпләр бу әбиләр шуага түгел микән дип уйлый. Чөнки температура 28 градуска кадәр күтәрелә. Бу нормадан 6-9 градуска югарырак. Барысына антициклон сәбәпче. Ул Россиянең Европа өлешен тулысынча диярлек каплап алган. Әлеге антициклонга төнге һәм көндезге температураларның аермасы зур булу хас. Әйтик, төнлә ул нибары 10 градус тирәсенә кала. Нәтиҗәдә иртән урыны белән туман төшә. Мондый һава торышы атна ахырына кадәр сакланачак, ләкин бу әле әбиләр шуага түгел ди синоптиклар. Ул бераз суытып алганнан соң киләчәк. Алар урак астында машина, трактор паркы һәм гаражсыз кала. Редакцияга Ширмешан районының Иске Кады авылында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Алар 40 ел хуҗасыз торган гараж амбарлардан файдаланган, әмма ел башында монда яңа хуҗа барлыкка килә. Августта техниканы урамга чыгарып ишеккә йозак элә. Халык әйтүенчә, авылга бердән-бер булган фермерның урагы туктала. Монда кешеләр пай җире өчен алган пешәнен, ашлыгын саклый торган була. Җир белән гаражлар хәзер кемнеке? Нигә халык үзенеке дип санаган биналар аларга хәбәр ителмичә шәхси кулларга күчкән? Рания Абдрахманова репортажы. Бүгенге секендә басуларда иген җыела, һәм дә инде менә техникалар кайткан җиргә, аны инде төзекләндерергә,
кірігі жоқ, мұнда біздің бітім жихазларда мұнда езақ ілінген, кіріп болмай. Бу Ширмешан районының Иске Кади авылында 80-нче елларда төзелгән биналар. Анда авыл хуҗалыгы техникасы саклана торган гараж, аларны төзәтә торган остахана булган. Быелга кадәр гыйнварда биналарны Раул Галлямов дигән кеше сатып алганлыгы ачыкланды ди халык. Ул ишекләргә йозак илә. Бір кесаға да туры келмей, не өчен бүген бигрәк тә уборка вакыты бара. Шул хәтле хәзер инде икмәкләр җыйып алырга кирәк. Мастерская кіріп болмай, сваркаға кіріп болмай, тимирчелеккә кіріп болмай, станокка кіріп болмай. Иске Кади халкы аптырашта, ашлык җыелмыйча, басулар шешелмичә калса, тирлек тоту авыр була диләр. Икенче яктан, ничек инде авыл халкы үз көче белән төзгән биналарны сатып була диләр. Ноябрь айында бәйләгән бияли белән аларны штукатур иттеләр. Штукатур сылау. Яланкул, салкында, менә шул төзгән гаражларны хәзер кемдер бернинди колхозда авылда катнашы булмаган кешеләр оформитеп үзенеке тап куйганнар. Ким аларга рөхсәт биргән? Озак еллар гараж һәм амбарлар Тукай исемендәге хуҗалык карамагында булган. Аннан оешмалар алышына 2019 елдан ачкычлар фермер Салават Камалов кулына күчә. Күпчелек әйберләр җиһазлары біз барсына таптык, куйдык, урнаштырдык. Барсында бөтен Тукай пасына бөтен агрегатларны дамиңгездик. Килделәр, 10 миллион ала гиделәр. Или җирләрне измирдә без дә амбарларны сатабыз диләр. Безнең җирләрне бирәсебез килми, үзебезнең шунда эшлисе килә. Йозак илгәнче гараждан техниканың бер өлешен чыгарып өлгергәннәр. Агрегатлар шунда калган. Урып җыю вакытында басуларны урырунга, шуннан җайланмаларны чыгару җаен эзләргә туры килә диләр. Улар да яңа хуҗа авыл советына 20-ннан белешмә кәгазе тапшырган. Аны халык җыенында күрсәттеләр. Тынычлыктан фермер Салаватта эшли алмый, анарга да ирек бирмиләр. Даже хәзерге вакытта ябык амбарлар, трактор парклары. Хәзер менә халык әйтәйбит, халык сөйли. Имеш рәдис беләләр икәү сатканнар. Менә рәдис монда кая ул кеше? Ник ул яңгала бери битеп халыкка икесен кара-карашы утыртып, хәзер сүләттерергә кирәк. Рәдис Камалов бу биналарның тарихын сөйләде. Сүз 2006 еллар турында бара. Безнең колхозга теге битек колхозларны массовый банкротствога җибәрделәр. Менә шул вакытта мин аны саклап калып, основну актив белән кертмичә, основну массовый банкротство кертмичә, үз зданияларны бесхозный итеп кырыйда саклап калды. Но алар бер паяла учетта түгел. Ул бер качанда ул зданиялар, сооружениялар иштеп калды. Бер качанда баланста тормады ки булып. Менә антидиректен бүгенге көндә ул җәмгыяте 7 миллион кредит ул прикупланды. Без аларга бурычны каплау шарты белән 2018 елның уңышы бирдек. 4 миллион, мына үземнән да булса диyor. 4 миллион ярым акча бирдек. Сана барыгыз. Профилакторны алды, эшдон комбайны 21 миллион акча бирде. Ул мине толып, шуның өчен здание сооружение алдым бирде. Хуҗасыз кырылманы ничек итеп рәсмиләштергәннәр соң? Сату алу килешүендә кемнең имзасы тора? Без Раул Галлямовның шәхси телефонына шалтыраттык. Тик ул җавап бирмәде, кабат шалтыратмады. Хәзер авыл халкы прокуратурага мөрәҗәгать иткән. Ширмешан районы прокуратурасына Иске Кади авылы халкыннан коллектив гариза килде. Алар элеккеге колхоз объектларының физик затлар тарафыннан рәсмиләштерелүе законлымы икәнен ачыклауны сорый. Хәзерге вакытта әлеге факт буенча Эчке эшләр министрлыгының Ширмешан районы бүлегендә процессуаль тикшерү бара. Район прокуратурасы аны контрольдә тота. Без районның милек һәм җир мөнәсәбәтләре палатасына мөрәҗәгать иттек. Һәм җитәкче Наталья Севастьянова аралашасы итмәде. Палата җитәкчесе исеменә рәсми хат яздык. Тик сюжет эфирга чыккан вакытка җавап булмады. Райондагы очрашуда җитәкчелектән яңгыраган бердән-бер фикер. Идет работа по установке. Законно ли совершена сделка? Процессуального решения на сегодняшний день еще нет. Вот это единственное, что могу вам пока сказать. Ул арада яңа хуҗа биналарның берсен сүтеп алып киткән инде. Анда печән, салам һәм уңышның бер өлешен саклый торган булганнар. Әлегә җыеп алырга өлгергән уңышны Янәшәдәге Яктытау авылында саклыйлар. Өметне эзмиләр. Полиция тикшерүе нинди нәтиҗә бирер? Без бу вакыйганы күзәтеп барачакбыз. Шулай ук вакыйгада катнашучы якларның фикерләрен тыңларга һәм эфирда яңгыратырга әзер. Ширмешан районыннан Рания Абдрахманова, Сирина Васильева, Алмаз Зыятдинов, Яңа гасыр каналы.
Бүгін Татарстаннан Курск өлкәсенә чираттагы гуманитар йөк җибәрелде. Бу инде 7-нчесе. Казан һәм Яршалы халкы ярдәме белән 56 тоннадан артык азык-төлек туплаганнар. Ярмалар, консервалар, май, шикәр комы, он, чәй, бу әйберләр 11 мең ярым кешегә җитәчәк диләр. Татарстанның ветераннар советы ярдәме белән 3 миллион ярым сум акча җыйганнар. Аның 3 миллионы Курскида яшәүче гаиләләргә бирелә. Калганына әлеге өлкәдән вакытлыча Лениногорск районына күченгән пенсионерларга кышкы кием салым алачаклар. Ярдәмне Рөстәм Миннеханов кушуы буенча җыялар. Курск халкына булышырга теләүчеләр өчен республикада махсус счет бар. Аның реквизитлары экранда күрсәтелгән. Ярдәмне QR-код аша да җибәрергә була. Акчаны юллаган вакытта помощь жителям Курской области дип язарга кирәк. Бүгенге шундый яңалыклар да рекламадан соң Радиз Гарипов һава торышы турында мәгълүмат җиткерер. Мин исә Собуллаша. Жить на берегу озера рядом с природой. Что может быть лучше? Новый жилой комплекс Алтын-Яр. Ипотека 3,5%. Без удорожания стоимости квартиры. Алтын-Яр. Гармония комфортной жизни. 216 68 68. Мәскәү! Аршал! Фирдус Тимаев Мәскәү концерт залына өр-яңа программа белән килә. 20 сентябрь. Остров Мечты сәүдә күңел ачу үзәге. Билетлар Заманча.ру сайтында. Заманча Измайловский бульвар, 26 фатир. Оглен 10 97 74 64 34 441. Ояз Гыйләҗев исемендәге Чаллы татар дәүләт драма театры 15, 16, 17 сентябрьдә Казанның Камал театрында Ак калфак, Сихерче, Бөке спектакльләрен тәкъдим итә. С 10 по 15 сентября 2024 года в Москве в Малом театре России пройдут долгожданные гастроли татарского театра Галяскара Камала. На исторической сцене и на Большой Ордынке будут сыграны 6 лучших спектаклей. Билеты в продаже для зрителей старше 12 лет. Ваша работа – это стабильность вашей семьи. Но кто позаботится о вас? Диспансеризация. Возможность своевременно выявить проблемы со здоровьем. Обследование возможно в рабочий день. Зарплата сохраняется. Запишитесь на бесплатную диспансеризацию. Ваше здоровье – благополучное будущее вашей семьи. 19 сентябрь. Популяр җырлар авторы, композитор Ринат Губайдуллин иҗатына багышланган зур концертка рәхим итегез. Яршаллы шәһәре, энергетик мәдәният сарае. А с промокодом еще дешевле. Только в сентябре в мобильном приложении Farmland повышенная скидка по промокоду MOB0924. Вот это я удачно в Farmland сходил. Вот мама и Светка, что видят разметку, которой расчерчена зеброю метка «Дорога», что надо сейчас перейти. А это водитель грузовика, что остановился у знака, пока мама и Светка пройдут по разметке, которой дорога расчерчена метка, и скажут «спасибо» знаком кивка. Так делают все, кому жизнь дорога. Возьмите за правило вы этот стих, пусть будет безопасный переход для двоих. Исәнмесез, студияда Радиз Гарипов. Киләсе тәүлектә Татарстанда җәйге температура сакланачак. Әмма бераз яңгырлар булу ихтималы да бар. Хәзер тулырак файдалы мәгълүматтан соң. Күзлексез ерактан да якыннан да яхшы күрергә телисезме? Катарактаны дәвалауның заманча усулы хрусталикны премиум класслы линзага алыштыру. Республика клиник офтальмология хастаханәсе Казан Бутлеров урамы 14. Тулырак мәгълүматны 528-02-02 телефонына шалтыратып белергә мөмкин. Яндекс погода сервисы мәгълүматлары буенча, Арча Биектау Кукмарада алмашынучан болытлы һава урыны белән яңгыр явачак. Көндез температура плюс 25-26, төнлә плюс 15-18 градус. Буа чүпрәле һәм тәтештә аязучан болытлы һава, бераз явым-төшем, температура көндез 24-26, төнлә 15-17 градус җылы. Чистай Мамадыш һәм Яңа Шишмәдә болытлы, әмма явым-төшемсез температура көндез 25-26, төнлә 14-18 градус. Яршаллы, Мизәлә һәм Сарманда аязучан болытлы, яңгырлар фаразланмый. Көндез температура 24-25 градус җылы, төнлә 13-16 градус җылы. Әлмәт, Бөгелмә һәм Лениногорск шәһәрләрендә алмашынучан болытлы һава, явым-төшемсез. Температура көндез 24-25 градус, төнлә 12-14 градус.
Республиканың туристик шәһәрләрендә дә бик җылы, зиядә көндез 25, төнлә 18 градус. Алмашынучан болытлы һава урыны белән явым-төшем, Болгарда көндез 25 градус, төнлә 16 градус. Болытлы һава, бераз яңгырлар көтелә. Алабугада көндез 25 градус болытлы булачак, әмма явым-төшемсез төнлә 15 градус җылы. Горки Әмәт паркы янәшәсендә, Горки метро станциясе янында сезнең өчен новый Горки торак комплексында кирпечтән төзелгән йортта махсус дизайнда эшләнгән һәм white box ремонты белән фатирлар тәкъдим ителә. Тулырак мәгълүматны 2677 телефоны аша шалтыратып белә аласыз. Грань төзелеш компаниясе. Квартиры с чистовой отделкой для тех, кто выбирает жизнь в новом формате. Жилой комплекс «Город-парк. Новые Горки». 2677-677. Казанда алмашынучан болытлы, урыны белән яңгыр. Көндез 26, төнлә 18 градус җылы. Атмосфера басымы югары, ул Төркемеш баганасының 762 мм тәшкил итәчәк. Җил көньяк-көнчыгыштан секундына 4 метр чамасы. Дымлылык 45%, җирнең магниткыры тутырыксыз. Әлегә шулар сезнең белән студиядә Рәдис Гарипов иде. Атналарыгыз уңышлы булсын.